Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Сез Дөнья студиясе тапшыруларын карыйсыз. Татар кешесе ким дигәндә 7 буынга кадәр үзенең нәселен белергә тиеш. Инде соңгы бер 10 ел эчендә, дип әйтсәм дә ялгыш булмас, зыялылар гына түгел, гади кешеләр дә моны яхшы аңлый. Һәм кем ничек булдыра ала, шулай итеп үзенең нәсел җепләрен барлый, шәҗәрәләрне төзи. Балтач районында шәҗәрәләр төзүгә аеруча зур игътибар бирелә. Һәм бу эшне башлап җыри биредәге Ак Калфак татар хатын-кызлары оешмасы әгъзалары. Бүген бездә кунакта нәкъ менә шушы Ак Калфак татар хатын-кызлары оешмасының җитәкчесе Зөлфирә Камалова һәм аның урынбасары Гөлсем Миңнебаева. Исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз. Менә мин сезне тапшыруның башында ук бик тырышып шушы шәҗәрәләрне барлыйлар дип әйттем, әйме? Менә безнең студиябездә сез үзегез белән алып килгән гаҗәеп матур шәҗәрәләр шулай ук күренеп тора, тәкъдим ителә. Шәҗәрә дигәчтә, әлбәттә, кемдер аның нәрсә икәнен дә аңламый бит. Кемдер аны ничек төзергә кирәклеген дә белми. Бер уйлаганда ул бик каты катлаулы нәрсә. Ләкин менә сез үзегездә шушы шәҗәрәләрне барлауны, хәтта ялгышмасам 30 буынга кадәр барланган шәҗәрәләр дә бара бит. Шушы эшне ничектер җайга салып җибәрдегез. Менә шәҗәрә барлауның иң беренче адымы ул нинди адым? Карадыган авылында күп еллар мәктәп директоры булып эшләгән, хәзер инде ул мәрхүм вафат булды, Бакый Шаймулович шәҗәрәләр эшли башлады районда беренчеләрдән булып. Аның менә бүгенге көндә 60 шәҗәрәсе Муса Җәлил музеенда саклана. Шушы шәҗәрәләр эшләү, бишек туйлар үткәрү, милли йолаларны, гореф-гадәтләрне барлау, аларны торгызу, яшь буынга өйрәтү буенча безгә Кадрия Рәисовна семинарлар үткәргән иде. Һәм инде без шушы семинардан кайтканнан соң иң беренче балалар бакчасында шәҗәрәләр, әтиәниләрне шәҗәрәләр балаларга куштык, әтиәниләр төзеде шәҗәрәләрне. Шулай итеп шәҗәрәләр эшли башладык. Безнең үзебезнең районның һәрбер балалар бакчасында иң беренче балалар бакчасының шәҗәрәсен эшләделәр. Ничә еллап инде менә бу шушлай балалар бакчасында? 1914 елдан. 6 еллап инде шушы эшне алып барасыз, әйме? Менә бу Карадаган балалар бакчасының шәҗәрәсе. Һәрбер балалар бакчасында шәҗәрә бар. Монда инде иң беренче фундаментны кем салган, аннан соң балалар бакчасы мөдире булып кемнәр эшләр, һәм шушы коллективта бүгенге көнгә хәтле кемнәр эшли. Шулар тупланган. Бу менә кызык бит инде. Әле бездәге кешеләрнең генә шәҗәрәсе дип әйтәбез. Монда балалар бакчасының да шәҗәрәсе. Бу бит инде мәктәптә дә шулай эшләргә була. Шулай ук әйтик университетларда да шулай ук эшләргә була. Бик кызык. Аннан соң инде балалар бакчасында шушы Ак Калфак оешмалары идарә иткәч, без әйдәгез калфаклар шәҗәрәсе эшлик дип тотындык. Менә монда минем үземнең әбиләре 6 буын нәселне чагылдырган калфак нәсел калфагы шәҗәрәсе. Менә 1875 елда шушы әби безнең Маһи Камал калфак эшли. Аның тормыш иптәше көмештән алкалар, йөзекләр, беләзекләр куя. Шуңа күрә менә без бу шәҗәрәне агач итеп эшләмәдек. Шушы ул эшләгән шәҗәрәне ул эшләгән шул елны эшләгән шушы алкаларга урнаштырдык. Менә бу шул елгы алка, аның менә монда язылган елы. Менә алка итеп, әйме? Алка итеп менә. Аннан соң ул аны шушы калфакны бирә. Менә бу калфак 1875 елда эшләнгән. Менә бу калфак шәҗәрәсе бу. 1875 елгы калфак. Субханалла, шушы көнгә кадәр саклана, әйме? Буыннан буынга саклана. Менә аның кына инҗеләр бит әле монда. Менә аның шушы әби эшләгән калфак инде ул. Һәм үз куллары белән эшләгән тартмасы. Менә ничек. Ул аны бүләк итә үзенең кызы Хәсби Камалга 1878 елда. Хәсби Камал бүләк итә минем әнигә Шәрифе Җамалга 1965 елда. Мин шушы калфакны, миңа әни 76 елда бүләк итте. Мин шушы калфакны 2 кызыма бүләк иттем. Чөнки алар берничә иде. Инҗе кызыма 2010 елда бүләк иттем, Зөһрә кызыма 2010 елда бүләк иттем. Алар инде шушы калфакны бүләк иттеләр үзләренең кызларына 2015 елда.
Зөлфир апа бик кызык идея бит бу. Менә чынлап та монда бит инде нәсел җипләре дә барлана, әйме? Хатын-кызлар линиясе буенча. Шул ук вакытта менә калфакка булган кызыксыну да үсә. Районда колфакларга конкурс үткәрдек. 258 колфак эшләп алып килделәр. Менә шушы 258 колфак арасында шушы колфак иң өлкәне инде. Бу колфакка быел 145 ел. Субханалла. Менә колфак шәҗәрәсе. Ничек югалмыйча шулай сакланган, әйме? Әйе, ул бит инде борынгыларның элеккеге истәлекле ядкәрләре бит инде. Менә шул ядкәрне бит аңлап саклый белергә дә кирәк әле. Оныкларга менә мин аны бик кадерле ядкәр икән, бик яхшы итеп аңлатам. Ул чөнки сакланган әрем орлыклары арасында. Гомер буе шушы әрем орлыкларында кия тимәсен. Әйе. Кия тимәсен өчен шушы әрем Менә орлыклар. алкаларга да тукталыйм әле. Менә алкалары да шул 145 еллап бар бит инде моңа. Мөгаен. Карагыз әле сәнең ничек матур икәнлеген. Әйе. Искиткеч бит бу, карагыз әле нинди матур алкалары, әйме? Субханалла. Аны балалар Шыңлап милли бәйрәмнәрдә менә бишек туенда, аннары аклармында, саклармында әнием шәҗәрәсен дигән бәйрәмдә балалар аны кияләр. Только бәйрәмнәрдә генә. Менә хәсиятләп яңадан үз урынына салып куйык әле, әйме? Әле бик озак еллар шулай сакланып торсын, әйме? Буыннан буынга күчеп барсын. Менә Гөлсем апа, әйтегез әле, яңадан шәҗәрәләргә, нәсел шәҗәрәләренә әйләнеп кайтык инде, әйме? Мин мәсәлән үземнең шәҗәрәмне, нәселемнең шәҗәрәсен барларга теләдем ди. Миңа эшне нәрсәдән башларга? Иң беренче, әгәр дә инде нәсел шәҗәрәсен ниятләсәгез, матур итеп башта ният кылырга кирәк, чөнки безнең иң беренче зур шәҗәрәләрдән Пәйгамбәребезнең шәҗәрәсе, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям шәҗәрәсе. Һәм аның инде 7 буынын белү безнең өчен сөннәт. Димәк, Пәйгамбәребез әйткән икән, ул эшләгән икән, ул аны эшләп күрсәткән икән, ул безнең мөселман халкы өчен сөннәт була инде. Менә аңа карап, бездә үзебезнең нәсел шәҗәрәләребезне обязательно булдырырга тиеш булабыз инде. Аның өчен кирешкәнче үзебезнең әби-бабайлардан башта сорашырга кирәк. Күпме буын без инде аска кадәр әби-бабайларыбызны беләбез. Әгәр менә шушы 1858 елдан аска таба төшә алабыз икән, мәсәлән, сезнең ниндидер бабаегыз 1832 елда тугандыр. Булар инде безнең ревизия материаллары дигән материаллар бар. Алар инде безнең архивларыбызда саклана. Менә мәсәлән 1858, 1834 елга, 1850 елга материаллар алар Казан архивында ук бар. Инде ondan соңгылары инде 1716, 1722, 47, иң ахыргысы 1678 елларның алары Мәскәү архивында саклана. Менә безнең якларда Балташ ягының күпмедер өлеше аның Кировка да кергән бит. Киров губернасына да. Ул вакытта инде кайберләре авылларныкы Киров архивыннан да без бик күп. Анда гади кеше дә барала, ул архивта өйрәнә ала. Ул шушы ревизия материалларын алып, мәсәлән, безнең Карели китабы буенча гына аңлата алам мин. Менә бүген без 38нче йортта торабыз икән, ул инде шул тирәдә була аның. Мәсәлән, ул 30нчы йортка күчәргә мөмкин. Әзгенә йортта мөмкин. 34нче ел 1858нче елда инде ул мәсәлән 40нчы йортта ди. 1850нче ел белән 58 арасында 8 генә ел бит инде. Ул тоже нак шул йортларда, шул тирәдә тора. 34тә тагын. Менә шулай да йорт номерлары белән дә чагыштырып, шулай итеп эшлисең, и бер-берсенә ялганып баралар алар. Һәр буынга примерно где-то 30 ел куябыз инде без. 30 ел. Гөлсем апа, менә сезнең Балташта, әйме, мин Балташка баргачтан шак катып сезнең андагы кеше биеклеге диярлек инде шундый озын, зур итеп эшләнгән шәҗәрәләр бар, әйме. Инде ничәләп шәҗәрәне барладыгыз? Анда бик күп танылган шәхесләр дә бар. Чын итеп, әйбәт итеп эшләгәннәре 55 шәҗәрә бар. Булай кайберләре инде аны батман кагазында, кайберләре менә шушы зурлыкта эшләгәннәре күп дип әйтәм. Алар әле художник тарафыннан эшләмә, художник эшләргә тиеш була бит. Менә булар бөтенесе художник эшләгән, масляная краска белән эшләгән шәҗәрәләр. Алар арасында менә бик кадерле безнең менә Сөембикә нәселенә тоташа торган, Карабәк нәселенә тоташа. Бу Балташ кешеләре. Бу Балташ кешеләре, Карабәк нәселенә тоташа торган. Аннан соң Казанның менә
Ратушасын җитәкләгән Юнысовларга, Усмановларга тоташа торган, Ишмуратовларныкын быел төзедек. Менә Ишмуратов инде ул безнең иң кыйммәтле атларны җитештергән, патшага атлар бүләк иткән, нидә ипподромда бүген аның шундый матур музее бар менә. Аның шәҗәрәсен төздек, шушындый билгеле кешеләрнең шәҗәрәсен төзибез. Инде мин үземдә Бакый абыйдан өйрәндем шәҗәрә төзергә. Иң беренче безгә Бакый абый кертеп җибәрде. Аңа Җәйр хәзрәт кушылды, аңа Гарифҗан Садыйкович кушылды. Рәфкать абыйның искиткеч матур шәҗәрәләре бар. Теге шәҗәрәләрне районда бик күп кеше төзи һәм бик матур иттереп, бик дөрес иттереп төзиләр. Без инде менә 1678 елга кадәр документта төзсәк, 12-13 авылына күрә 15 буынга кадәр чыгабыз. Инде кайбер шәҗәрәләр, тарихи шәҗәрәләргә кирип китәбез икән, менә Карабәктә анда 30 буын. Бик күп бит инде бу 30 буынга кадәр. Менә мин үземнең бабаем минем Карелиягә күчеп килгән, үземнең шәҗәрәмне төзү өчен 20 ел эшләдем, табу өчен буларны. Чөнки бер авылдан бер авылга күчеп йөргәннәр. Быел менә Аллага шөкер, шушы телевидениедә миңа булышты дип әйтәм. Альберт Шакировның передачасы буенча безнекеләр алар Мары ягыннан, Бәрәңге районыннан күчеп килгән Фәнил әфәнде ярдәме белән ондагы газетаның редакторы шушылай итеп мин үземнең бабайларымның прадедныгына беләдерим. Үзем шәҗәрә төзүче, инде мин хәзер 55 шәҗәрә төзегән кеше, аның шын шәҗәрәсе инде 60-тан арткандыр. Ну менә документ кирәк, аны эшләү өчен шын документ кирәк. Төрле авыллардан күчкәннәр, Чистайдан, Әлкидән Чистайга, Чистайдан Марыйга, менә шулай итеп нәсел шәҗәрәмне таптым. Бик бәхетле елым быел. Әбием минем Кеше авылыннан булган, прабабушкам инде. Әбиемнең, бабаемның әнисе. Шул Шиһабетдин Мәрҗәнинең әхбар китабындагы Иванайга килеп чыкты менә. Анда инде мин 22 буын шәҗәрә төзедем. Үземнең бабаемның әнисенең 22 буынга чыкты, Аллага шөкер. Ул вакытта ук инде икешәр тапкыр хаҗ кылганнар, Коръән хафиз булганнар Иванайлар. Аның малайы Казакъстанның хан кызына өйләнеп кайткан, хаҗдан кайтканда. Менә шундый уровендагы дин әһелләре булганнар. Күпме мәгълүмат аласың, әйбәт. Менә шәҗәрә төзү өчен үҗәтлек кирәк. Шул ук вакытта шәҗәрә төзү өчен түземлек кирәк, сабырлык кирәк, әйбәт. Һәм кызыксыну кирәк. Аннан соң ул билгеле кешеләрнең шәҗәрәләрен төзегән вакытта, кай вакытта инде алар килеп чыгалар. Менә Риза Фәхретдиннең Асар китабы бар бит, анда бик күп шәҗәрәләр безнең. Аннан соң Марсил Әхмәтҗановның Карабәк шәҗәрәләре, мәсәлән, онда бар. Оларга тоташтырасың, әгәр ул тоташа икән, тоташтырасың инде. Аннан соң Шиһабетдин Мәрҗәнинең хезмәтләрендә бар безнең шулай атаклы дин әһелләребезнең шәҗәрәләре, алар да бар дип әйтәм. Аннан файдаланып була инде. Зөлфир апа, ул бит инде менә халык кызыксынсын, халык, район халкы белсен. Шулай ук алар да үзләренең шәҗәрәләрен булдыра башласыннар өчен ниндидер кызыксындыру чаралар кирәк. Әйтик, конкурслар кирәк, ниндидер матур чаралар оештырырга, кичәләр оештырырга кирәк. Менә сез халык арасында шәҗәрәне булдыру өчен нәрсәләр эшләдегез? Şecerələr sötü boyunca biz en birinci kengəşmə ütkərdik. Rayon Sovetdə Başqarma Komiteti җитәкчеләре белән берлектә үзеңнең нәселеңне, үзеңнең руыңны белмәү ул инде бүгенге көндә зур гынах дип. Иң беренче һәрбер мәктәптә, һәрбер балалар бакчасында, яшьләр арасында шәҗәрәләр буенча күргәзмәләр эшләттек. Без аны мәдәният йортына куеп, теге кемнең шәҗәрәсе күп буынны күрсәткән, аларны инде без билгеләп киттек. Ondan sonra biz rayon күләмендә шушы шәҗәрәләрне үткәрдек. 1915 елдан бирле шәҗәрәләр белән эшлибез. Ул шәҗәрәләрнең ниндиләре генә юк. Мәсәлән, бишек шәҗәрәләре бар. Ул бишек шәҗәрәләре безнең Исмаил авылында Хәммәт дигән абый эшләгән иң беренче тал чыбыгыннан бишекне һәм инде тал чыбыгындан эшләгән бишекләр алар медицина хезмәткәрләре тарафыннан яхшы бәяләнгән. Шуннан соң мебельный фабрика директоры Әүхәдиша Хәбибович бөтен Шипья ягына һәм Карадуган ягына тал чыбыклар кайтып утырткан. Фәрид Габделбәрович яңадан шунда тал чыбыклары үстәгән. Шушы Исмаил кешесе Шипья авылында
тал чыбыктан үрә торган сих ачтырган. Һәм инде бүгенге көндә шушы тал чыбыгыннан нинди генә бишекләр юк. Аны безнең Яңгул авылындагы Рашид дигән әфәнде эшләп ята. Аңа чит илләрдән дә менә киләләр. Менә шушы үзеңнең натуральный пластмасса белән эшләнмәгән натуральный агачтан эшләнгән тал бишекләр алар организм өчен бик файдалы. Булар барда сездә эшләнә. Булар барда бездә эшләнә. Безнең нидә аннан килеп алалар. Эшмәкәр Рашид менә күбрәк инде шушы бишекләргә игътибар итә. Бишек туе үткәрдек. Шушы бишек туе районда бик Кадия рейсына да килгән иде. Бишек туена уланы бик шатты да. Һәм инде 5нче форумга, республикада булган 5нче форумдагы делегацияларны алып килде. Нәрсә ул бишек туе? Бишек туе менә бала ана карныннан чыга да, иң беренче баланы ана бишеккә сала. Ул теге балага тынычлану урыны. Шулай бит инде, тирбәлеп әйе. Булай итеп даңгыртап йөрмәй, уланда әкренле тирбәлә, астан үскә тирбәлә, баланың организмы тынычлана. Бишектә үскән бала бөтенләй икенче төрле була ул. Әйе. Менә аны бит әле хәзердә аңлаган кешеләр, әбиләре булган кешеләр балага бишекне асып шулай үстерүчеләр бар бит. Әйе. Менә бишек туйлары үткәргәндә башта балалар бакчаларына килә бит инде яшь балалар. Балалар бакчаларында бишек туй үткәреп чыктык. Менә шунда номер 2нче детсад Балташ бистәсендә яшәгән, аларга 4 милләт баласы йөри. Шушы 4 милләт баласы һәр берсенә бишек җырлары өйрәтелде. Һәр берсенә. Менә монда сез күрәсез, менә бу Арсин дигән малай, әрмән малае бу. Моның әтисе әрмән, әнисе рус, әбисе татар. Менә бу баланың. Менә аларның эшләгән бишекләре. Менә шушы бала әрмәнчә бишек җыры җырлап күрсәтте. Без бу бишекне аның әтияниләре эшләгән. Әйе, әтияниләре эшләгән. Менә монда татар бишеге, монда уртморт бишеге, монда марый бишеге, менә төрле бишекләр. Менә Карадуган балалар бакчасында 118 бишек җыйнадылар. 118 әтияниләр алып килде менә. Һәм күрше авыллардан. Хәтта Марат Гытовичның да үскән бишеге бездә. Марат Гытовичның әтисе Гытов абый менә аның оныгы йөргән вакытта, үзәле йөргән вакытта мин вакытта балалар бакчасында эшлидем, алып төшеп тапшырды. Минем үземнең дә тал бишегем әлдә саклана. Менә шулай итеп, менә анда телеп киткән бишекләр инде. Менә ничек матур, ничек кызык бит. Менә бу бишек туйларында бу бишекләрне генә күрсәтү түгел, әле бишек җырлары да кирәк бит. Менә яңа килгән балаларга балалар бакчасына адаптация үтү өчен бишек җырлары белән баланы тынычландыралар. Юк сәгатендә. Тәрбиячеләр аларга бишек җырлары җырлый. Һәм инде шулай итеп бишек җырлары бөтен балалар бакчаларында йокы сәгатендә җырлауга кирип китте, гадәткә кирип китте. Балалар тәрбияче җырлый, әкренле балалар шуннан йокыга китәләр. Бу менә организмны тынычландыру өчен дә бик файдалы бит. Юкка гына җырламаганнан йокыга булмаган бит. Андый халкыбызда гасырлар күрә борынгы кешеләр алар тыныч булганнар. Менә шушы бишек җырлары әнисете белән бишекләрдә тирбәлеп үскәнгә күрә, менә шушы матур йолаларны кабат яшьләргә дә күрсәтүегез, шулай ук балалар күңеленә дә сеңдерүегез, ул бит әле күңелгә сеңеп кала балачактан, әйме? Менә алар киләчәктә һичшиксез безне шушылай өйрәттеләр дип, балаларда яшь буыннарда искә алырлар һәм искә алып кына түгел, бирсен Ходай куллансыннар да иде дигән теләктә калабыз. Менә бу балалар бакчасында шулай мәктәпләрдә дәвам итәме бу әйберсез? Мәктәпләрдә дәвам итә. Алар инде бишек җырларын җырлыйлар. Мәктәптә ничә яшьтә булсалар да, һәм инде шушы бишек турында чыккан шигырьләр, менә Гарипҗан Садыйковның да бишек турында язган шигыре бар име. Оннан соң Габдулла Тукайның бишек турында язган шигыре, алар инде шигырь бәйрәм иткәрәләр мәктәптә. Балаларның күңеленнән бишекләр төшмәсен дип. Менә элеккеге борынгы мәдәниятка, борынгы мәгарифкә, борынгы йолаларга, гореф-гадәтләргә барысына да менә кичә яшьтән өйрәтеп, бездән соңгы буынга аларга бу калырга тиеш. Алар аны дәвам итәргә тиешләр. Район
жетекчилиги, район администрациясы, район совети башкарма комитети, авыл җирлекләренең җитәкчеләре, авыл җирлекләренең рәисләре һәр вакыт ярдәм кулда сузалар. Шунсыз булмый. Без нинди генә чара үткәрсәк тә, алар безгә һәр вакыт ярдәм итәләр. Менә Ак Калфак советы члены Гөлсем апай безне финансовый ул эшмәкәр безнең, ул безне финансовый яктан ярдәм итә. Менә без үзебезнең Ак Калфак советы белән бер сүздә булып 10 кеше планлаштырып шулай итеп эшлибез һәр нәрсәне. Мин бик бәхетле үзебезнең район җитәкчелеге белән һәм инде үзебезнең совет кешеләре белән, алар белән бергә бердәм булып эшлибез. Менә очрашуның ахырында шушы пәйгамбәребезнең бик матур хәдисе бар шәҗәрәләр турында. Туганлык җепләрен ныгыту өчен үзегезнең шәҗәрәләрегезне өйрәнегез. Туганлык җепләрен ныгыту туганнар арасында мәхәббәтне арттыра, гомерне озайта һәм муллыкка илтә. Нинди матур. Менә бик матур. Сау булашканчы кулыгыздагы менә бу китапны да күрсәтегәл нинди китап бу? Бу безнең авылның Карил авылының китабы. 2017 елда чыкты. Моны безнең Гарифҗан Садыкович язды. Бик эчтәлекле, бик бай китап. Онда безнең менә Карил авылында иң күренекле кешеләрнең шәҗәрәләре урнаштырылган. Төрле формада шәҗәрәләр урнаштырылган. Бу шәҗәрәләр бик күп, бөтенесендә монда кертеп калдырырга мөмкин түгел. Безнең авылның менә 1678 елгы документын күрсәтәм. Шушы документта ревизия материалы менә карагыз әле, бер генә язмаган җирдә юк. Шушы 16 йорт булган 1678 елда 16 йорттан чыккан бүтән кешенең дә менә бу язулар шәҗәрәсе бар дигәнне аңлата. Менә бит ул ничек итеп шул заманнарда документларны халыкның исәбен туучыларның һәм гомумән авыл хакындагы мәгълүматны җыеп барганнар әйме? Менә шулар булмаса эшләп булмас иде бит аларны. Шулай булмаса, инде без 17нче гасырдагы кешеләрне белә дә алмыйбыз, ул шәҗәрәләрне ул вакытка җиткерә дә алмыйбыз. Без үзебезнең анары менә безнең авылда шушы күрше авылыбыз Норма авылында шәҗәрә сөйгәннән соң инде телевидениедә күрсәтте моны. Йөздәгән кеше җыйналып, шушы шәҗәрәдәге бик матур иттереп, нәрсә шәҗәрәсенең туенда үткәрделәр. Бик матур. Субханалла. Менә безне 2014 елның октябрь айында бөтен республика Татарстанның Ак Калфак җитәкчеләрен җыйнап шушы конгрессда семинар үткәрделәр. Шушы семинардан кайткач, кара без күп эшне башкармыйбыз икән дигән уй килде. Әле мин дә яңа гына эшли башлаганым Ак Калфак җитәкчесе булып. Шуннан чыгып без үзебезнең еллык эш планнарыбызны төзеп куйдык. Менә Кадрия Рәисовна безгә бик әйбәтләп аңлатты. Шушы шәҗәрәләрне, бишек туйларын, йылаларны, аннары авылның күренекле оста кул осталарының эшләгән эшләрен бөтенсен җыйнап, әйбәтләп күрсәтегез. Бездән соңгы буын шушында өйрәнеп калсын дип менә без шушыннан бик зур тәҗрибә алып кайттык конгресстан. Мин инде конгресста эшләгән егетләргә дә, кызларга да барсына да бик рәхмәтле. 14 елда семинар үткәрделәр безгә, гел квартал сайын 15 елда семинар үткәрделәр. Хәзер инде шул семинарда алган тәҗрибәне без үзебезнең эшебездә кулланабыз. Беләсезме, менә әле сез сөйлисез, мин шуны уйлап утырам. Әгәр дә без сезнең менә шушы башкарган эшләрегез хакында көне буе сөйләшсәк, сезнең көне буе сөйләрлек мәгълүматыгыз һәм эшләрегез бар. Мин сезгә рәхмәт тә белдерәм. Мин сезгә уңышлар да телим. Менә алга таба да, киләчәктә дә халкыбызга шушындый матур эшләрегез белән, шушындый матур үрнәкләрегез белән, саулык, сәламәтлек белән хезмәт итәргә язсын. Бүгенге тапшыруда катнашуыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүгенге тапшыруыбызда Балтач районының Ак Калфак татар хатын-кызлар оешмасы җитәкчесе Зөлфирә Камалова һәм аның урынбасары Гөлсем Миңнебаева иде. Без шәҗәрәләр хакында сөйләштек. Әлбәттә, һәрберегез үзегезнең нәселегезне барлап, балаларыгызга, оныкларыгызга нәсел җепләрегезне барлап калдырсагыз, бу сезнең бу тормыштагы иң кирәкле һәм иң олуг хезмәтегез булыр. Без сезгә уңышлар теләп калабыз. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз.